Жерлік районыбызның шегіне орнашқан, Шаллы яғынан кірушілеріне еңілік түбән табын ауыл жерлігі қаршы ала. Шуңа күрә дә жерлікнің түзік, шиста болуы қонақларда бірінші оңай фикрлер тууга тәсир итә. Ұзақ еллар туган як агрофирмасының нәтиҗәле эшләве дә авыл халкына зур ярдәм итә. Безнең авыл җирлегенә 5 авыл һәм 1 поселение керә, 6 авыл дияргә була инде. Җирлектә 915 кеше исәптә тора. 2 мәктәп бездә эшли. Түбән табында коррекция мәктәбе, югары табында 9 еллык мәктәп. Җирлектә агрофирма туган як эшләп килә, күп еллар инде хәзер. Халыкның күп өлеше шушы агрофирмада эшли. Соңгы елларда халыктан җылычу зары салым акчалары да җирлекләрдәге күп проблемаларны хәл итәргә мөмкинлек бирде. Җирлекләрдә юллар төзекләндерү, яктырту мәсьәләләре барысы да шушы средствалар хисабына башкарыла. Яшәргә мөмкинлек бар, чөнки безнең як инде шундый иркен як, бездә инде көтүлекләр, печәнлекләр бик күп. Халыкка яшәргә мөмкинлек бар. Табигать яхшы, су якынлыгына якын. Табын җирлегендә авыл халкы күпләп терлек асрый. Елдан-ел терлек һәм кышкырт үрчетүче хуҗалыкларының саны арта бара. Быел гына да җирлектә 3 аилә терлек тораклары кору өчен дәүләт ярдәме алган. Халык мал асрый, бүгенге көндә безнең 313 баш терлек исәптә тора. Ире мөгезле терлек. Халык бик күп кышкырт асрый. 27 кеше быел кышкыртка гына субсидия алды. 3 кеше мини-ферма төзеп, терлек саннарын арттырып, хөкүмәттән 600 мең күләмендә акча алды. Алар арасында Илһам Гыйзетдинов та бар. Тормыш иптәше Гали апа белән алар ихаталарында дистәдән артык терлек асрыйлар. Бүген 3 савым сыерлары, 3 тона кышлаулары һәм сарыклары бар. Җәйге чорда 3 сыйра 40-45 литр сөт савып алганнар. Хәзер инде сөт бераз кимегән, чөнки сыерлары ташланырга җыена. Нәрсәдән киреп китте ди. Яшәргә кирәк бит. Ишу пенсиясын да арттырып куйдылар менә. Әйе. Бүген ниләр бар ихатагызда, нинди терлекләр үрчетәсез? Сыерлар, сарык, тавык инде. Бака. Шулар белән көн күрәм. Терлек азыгын ничек әзерлисез? Үзебез әзерлибез, үземнең техника. Шул күрсәтүләр белән бергәләп. Терлек азыгы әзерләү өчен трактор һәм тагылма кораллар да алганнар. Йөк ташый торган машинасы да Илһам абыйга азык ташырга, терлекләр карарга ярдәм итә. Үзләреннән арткан сөтне дәүләткә сата Гыйзетдиновлар. Шулай ук иремчек, сөт өсте катыгын да әзерләп торалар. Таныш-белешләре, туганнары аларның сөт ризыкларын бик яратып алалар. Түбән табын авыл җирлеге менә шундый уңган кешеләре эш сөюче халкы белән мотор яши. Бүтән җирлекләр белән чагыштырганда бездә бер генә көндә колхоз системасы туктап калмады. Башта Молдор Вахитов исемендәге колхоз иде, Татарстан колхозы. Алар бер көндә эштән туктамыйча аларга безгә килеп кушылды туган як агрофирмасы. Шуңа халыкның гомум халык, күпчелек халык шушы җирлектә эшләп калды. Яңа йортлар төзиләр, бар авылда да мәчетләр эшләп килә. Үз алларына куелган бурыч максатларны бергәләп хәл итәләр алар. Фәридә Ганитдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.